Болай бушка йөрү җитәр, диде бер көнне Нәфисә. Ипи тезлек булса да, хак куярга кирәк. Уңайсызрак бит әле. Әнә Гүзәл белән Ришатның бүгеннән бер тиене юк. Аларга уңайлымы? Халык килер микән соң? Киләчәк, үзең күреп торасың бит. Мәсьәлә шул шәптән хәлдә ителде. Концертлардан кергән акча әдәмчәрәк яшәүгә мөмкинлек бирсә дә, Гөлзиләнең хыялларын тормышка ашыру өчен ифрат аз иде әле. Әллә хакны бераз арттырабызмы, диде ул Нәфисәгә. Тегезе бераз көлемсерәп торды да башын чайкады. Ашыккан ашка пешкән ди. Сиңа әлегә исем кирәк, ә акча соңрак килер. Аппаратура да кирәк бит, Гөлзилә дә елмайды. Әйе, гомер буе тулай турак буйлап йөрмәссең, комендант әйтергәме, юкмы дигәндәй уйчанланып торды да тәвәккәлләде. Бер эш бар ул. Акчасы мул керә, тик куркыныч. Нинди эш? Гөлзиләгә акча кирәк, ә куркынычмы, кара эшме, анысы барыбер. Инде тормышка аша башладым гына дигәндә, булып калачак хыялы янында дөньяның барлык авырлыклары, бөтен куркыныч нәрсәләре дә вак иде аның өчен. Әнә шул хыялын, изге хыялын саклау өчен ул бер нәрсә алдында да чигенәчәк түгел иде. Үткәнендә кичергән газап михнәтләре, әрнү сыкранулары чигенергә ирек бирмәйде. Әйе, гомере буе тулай торакларда йөргә җыенмый Гөлзилә. Җәй үткәнче шулай эшләп торырга да югары уку йортларының залларына күчәргә исәбе. Ә аның өчен тиешле аппаратура, музыкантлар, операторлар, кыскасы әдәмчә төркеме кирәк. Чөнки республиканың төрле төбәкләреннән җыелган студент халкы аяклы реклама аларга ошадымы, районнарда, авылларда да юньлерәк каршы алачаклар. Студентлар аша газета, журнал битләренә дә эләгү мөмкинлеге дә зур. Кыскасы, юл башың уңышлыдан булсын дисәң, тырышлык, осталык һәм акча кирәк. Гөлзилә кайсы чакларда әллә авылдагы йорт милкемне сатыргамы дип тә уйлый иде. Анысы качмас, әзер малны сату кыен булмас, дип сабыр итә килде. Әзер мөлкәтне сату кыен түгел, менә иш янына куш булырдай мая туплый торырга кирәк. Нинди эш, дип кабатлап сорады Гөлзилә. Алай каударланма әле, дип елмайды комендант. Бүген үк җавап бирмә, иртәгә әйтерсең. Нинди эш соң? Төннәрен сиңа аракы сорап төшәләр идеме? Вахтада утырганда. Гөлзилә ихлас итеп баш какты. Менә шундыйларга аракы сатырга кирәк. Кыз елмаеп куйды. Шул гынамы? Бу тыелган эш. Тотылсаң, берәүне дә кыстырмыйсың, бөтен нәрсәне үз өстең аласың. Сатлык җаннар өчен җәза каты. Комендант аңа сынап карады. Ә яхшы гына эшләгәндә төшемле нәрсә? 1 еллык хезмәт хакын 1 айда кертәсең. Ни өчен мин? Гөлзилә даны таралып килгән җырчы, кешеләр аның аракы сатуын белсә, ни әйтер? Үзе киләчәгенә балта чабу булмасмы? Бер яклап шулай, ә икенче яклап карасаң, акчасыз нисез ул үз максатына ничек ирешә ала? Һәм ниһаять ана сәхнәнең тәүге баскычына кем бастырды соң әле? Кыз үзенең бу соравы өчен үкенеп куйды. Мондый эшкә теләүчеләр табылыр иде, диде Нәфисә. Тик ышанычлы кеше кирәк, ышанычлы. Мин риза, диде кызныклы тавыш белән. Риза. Күңеленә нинди генә шик килмәсен, Гөлзиләгә мондый акчалы эш кирәк, бик кирәк иде. Изге максат хакына кайбер хилафлыкка да барырга мөмкин. Башка чараң юк. Тормыш бу. Син моңа пешрәк эш итеп карама, диде Нәфисә, Гөлзиләнең уйларын аңлаган сыман. Сату итүнең бер әшәкелеге дә юк. Аракыны элек кибетләрдә ирекле саталар иде. Моның өчен беркем дә сатучыны гаепләмәде. Киләчәктә дә шулай булачак. Ә бүген тыйганнар икән. Ахмак приказлар һәрвакыт үтәлергә тиеш түгел. Сатып алучылар бар икән, сатучылар да булачак. Әнә узган елны берәү келәй белән агуланды. Тәрәзә чистарткыч эчеп үлүчеләр дә бар. Әгәр аракы ирекле сатуда булса, алар исән калыр иде. Димәк, синең бу тәвәккәл шөгылең күпмедер дәрәҗәдә кешеләргә изгелек эшләүдә әле ул. Гөлзиләнең иңенә тагын бер вазифа ятты. Тулай туракта төрле чаралар үткәрү, концертлар кую, репетициялар, яңа төркем өчен талантлар эзләү һәм вахтада аракы сату. Тәүдә яңа шөгыленә шикләнебрәк тотынса да, аның чынлап та нык төшемле икәнен аңлагач, сәүдә дәртенә бирелеп китте. Ике эшнең хезмәт хакын бер төндә керткән чаклары да аз булмады. Күп, ай-һай, күп эшә икән бу халык. Төне буе, көне буе эшә икән.
Көтмәгәндә Әлфиядән хат килде. Таһирның тәтеллек сеңлесеннән кечкенәрәк роман көтсә дә, конверт бик юка иде. Гөлзилә аны алу белән ачып укырга ашыкмады. Ләззәтле хисләрен, күңелнең сихри тирбәнүләрен озаграк сузарга тырышып, сөйгәне белән үткәргән бәхетле мизгелләрен күз алдыннан уздырып, Таһирның хат язмый торуларын ал хыялларга урап юрады. Хәтта хатның юкка булуыннан да кыска, ләкин шатлыклы хәбәр көтте. Хат килеп төшкәч, ул Таһирның үзен дә көтә башлады. Вакытыда утырганда, ишектән Зифа таза буйлы берәр егет күренсә, ул түгелме икән дип йөрәге җулап куйды. Ишек тукылдатсалар, сөйгәненең куенына ташланырдай булып, йөгереп барып келәне ычкындырды. Концерт бирсәләр, Таһир килеп залда утырмый микән дип, күзләре талганча рәт араларын айкады. Көтү ымсынулары юкка гына булса да, күңелен төшермәде. Аның куенында ачылмаган серле хат иде. Җанында балкып янган кебек өмет иде. Йокы аңа сирәк һәм аз эләгә иде. Шул кыска вакытларда да ул төшендә Таһиры белән бергә булды. Әле танышкан чакларын, әле аерылышкан мизгелләрен аермачык күрде. Әле очрашу сәгатьләрен күз алдына китерде. Таһиры шик сакчылары киеменнән икән, ә Гөлзилә ап-ак туй күлмәгеннән. Туй күлмәге түгеллә, концерт костюмы икән бу. Таһир сәхнәгә чәчәкләр менгергән, тәүге кат шунда очрашканнар икән. Җырчысын яратып өлгергән халык залны күтәрерлек итеп кул чаба, ә гашыклар әле бер-берсенә сыенып, әле талгын гына аерылып, күлдәге аккышлардай назлы моң дулкынында yüзәләр. Йөзләрдә якты елмаю, күзләрдә аз гына моңсулык катыш бәхет нуры. Зарыгып көтүп алынган бәхет һәр чак бераз моңсурак буладыр инде. Бәхет көткәндә күргән сагышлар күзләрдән саркып чыгадыр. Менә алар акрын гына залга төшәләр, ә анда ашыкларны кавыштыручы фәрештәләр килеп тә җиткән. Әлфиядән килгән хатны Гөлзилә төрле уйлар диңгезендә yüзеп, озын 3 көн буена ачмый саклады. Аны һәр чак үзе белән йөртте. Йоклаганда куенына кысып йоклады, әмма ачып укырга ашыкмады. Ләззәтләрен озаккарак сузырга теләде, ләкин сихри дулкыннарда ничек кенә озак йөзәргә тырышмасын, шуннан да артыгына чыдый алмады. Конвертны ачты. Ачты да катып та калды. Моңа кадәр ул Таһирдан хәбәр бар, Таһир кайта дип сөенсә дә, хатны ни өчен аның сеңлесе язган икән дигән сорауны башына да китермәгән иде. Ул Әлфиягә хат язган иде. Әлфиядән җавап килгән. Нәрсәсе гаҗәп? Конвертның юкка гына булуына сәеррәк тоелган иде. Ә хәзер Гөлзилә нәрсә уйларга да белмәде. Әлфиянең хаты 2 генә сүздән тора иде. Абый кайтты. Исәнлек саулык сорашуда сәлам-фәлән дә юк. Абый кайтты һәм вәссәлам. Гөлзилә сөйнергә дә, көйнергә дә белмәде. Нәрсәне аңлатасың бу серле 2 сүз? Абый кайтты. Кайчан кайткан? Ник үзе хат язмаган? Ник килми? Сораулар шиксез күп иде. Гөлзиләнең моңа кадәр сихри яктылык белән балкыган йөзенә сагыш сарысы саркыды. Ни генә кылса, ни генә эшләсә, ни генә уйласа да күз алдыннан шушы хат, шушы 2 сүз китмәде. Эшләре уңга бара иде кызның. Концертлар уңышлы үтә, аз-маз керем дә китереп тора. Яңа кешеләр, оператор һәм клавишада уйнаучы егет эшкә килергә җыена. Аракы сәүдәсеннән кергән акча иң мөһим аппаратураны алырга җитәрлек булып килә. Тик бу да Гөлзиләнең билгесезлектән белтерегән җанына юаныч була алмый иде. Ул нәрсә уйларга да, әлеге хатны нәрсәгә юрарга да белмәде. Авылга кайтып килмичә, мәсьәләнең ачыкланышагы, күңеленең тынычланышагы юк иде. Тик балачактан килгән хыялын тормышка ашырыр зур эшләр бусагасында торганда, ул менә шулай кисәк кенә барына кул селтәп, авылга да кайтып китәлми иде. Хәтта Таһир хакына да. Икләнү-шикләнүләреңне, моң сагышларыңны артка куеп эшләргә кирәк иде. Ә Таһир качмас. Бик сагынса, үзе килер иде әле. Килмәгән бит әнә, хат та язмаган. Ярый, барысын да онытып торырга кирәк. Көзгә дә күп калмады, вакыт кыса, ә эшләнәсе эшләр муеннан. Синтезатор минем үземдә бар, әлегә ярарлык, диде яңа эшкә килгән музыкант.
Альфред егетнең исеме шулай иде. Какча гәүдәле, уртачадан калкурак бүлә, коңгырт чәчле егет иде. Яшькә Гөлзиләдән зуррак, моңа кадәр филармониядә эшләгән. Уфа егете булса да татарча яхшы белә. Җитди, юк барга мыгырдамас, әйтер сүзе булса гына авызын ачар. Гөлзиләне беренче очрашудан ук ошаткан иде. Ярый, Альфред, бик яхшы диде Гөлзилә. Хәзер тавыш операторы килергә тиеш, Илнур исемле. Беләм мин аны, заманында бергә эшләдек. Шәп егетме? Ну, профессионал инде, аппаратураны да үзе төзәтә белә. Аның белән бергә кирәкле нәрсәләрне карап кайтырсыз. Озакламый Илнур үзе дә килеп җитте. Ул Альфредның киресе, төп кебек таза гәүдәле, йомры кызыл битле, елмаеп торган зәңгәр күзле егет булып чыкты. Ничек яңа дахилар җыелып бетәме әле, дип елмайды ул керешкә үк. Тарихи момент инде бу, фотоаппарат аласы калган. Гөлзилә мәсьәләне аңлатып бирде дә, алар аппаратура кибетенә җыендылар. Бәлки үзең дә барырсың, диде Альфред Гөлзилә акча саный башлагач. Егетләр, мин сезгә ышанам. Безнең эш өчен иң кулайларын алыгыз. Альфред белән Илнур чыгып киткәч, Ришат белән Гүзәл кайтып керде. Алар үзләренә костюм тектерү белән мәшгуль иде. Бик үк арзан түгел, тик яхшы оста инде, диде Гүзәл. Бер атнадан әзер булачак. Әлегә эшебез бетте. Бетмәде әле, дип елмайды Гөлзилә. Тумбочка тартмасыннан берничә бит кагыз алып. Җырчы егет кирәк, алып баручы кирәк. Газеталарда белдерү бирергә булдык. Ого-го, дип сүрәнләде Ришат, язуларга күз салып. Конкурс нигезендә алабызмы? Гөлзилә аңа елмаеп күз кысты. Ә аста вахтының телефон номеры, дип елмайды Гүзәлдә. Бүйек эшләр изге алдаудан башлана. Гөлзилә үз сүзенә үзе канәгать булып көлеп җибәрде дә, бераздан җитдиләнеп Ришатка борылды. Шушыларны газеталарга илтеп кайтыгыз әле. Тегеләр чыгып китүгә, Гөлзилә комендант янына төште. Егетләрне аппаратура алырга җибәрдем, диде ул. Нәфисә белән очрашулар залына үткәч. Монда тәрәзәләр рәшәткәле инде. Ишекне ныгытасы бар. Аннан соң берәр кечкенәрәк бүлмәдә бүлеп булмас микән? Бүләрбез, әлегә җайланмаларың минем бүлмәдә торып торыр. Иртә таңнан алып, кичкә кадәр менә шушындай тавык чипләсә дә бетмәслек вак эшләр белән мәшгуль булды кыз. Бер мәсьәләне хәл итсә, икенчесе калкып чыкты, бер хәсрәттән котылса, бүтәне кылачын җәеп килеп көтеп тора. Көннең көненә шулайча булып, эт булса да, төннәрен аңа йокы эләкмәде. Ул һәр төнне вакытыда утыра иде. Ул вакытыда аракы сата иде. Ә сатып алучылар йокымсырап китәргә дә, төрле уйларга бирелергә дә вакыт калдырмыйлар. Чәчәктән бал җыючы умарта кортларыдай килеп-китеп кенә торалар. Сатучы кеше үз товарының шулай яхшы үтүенә шатлана гына инде. Чөнки ул табыш китерә, кесәне калынайта. Гөлзиләнең моңа кадәр дә Рәсәй халкы күп ишә дигәнне ишеткәне, исерекләрне адым саен күргәне бар иде. Әмма халык шул хәтле үк ишә икән дип башына да китерә алмый иде ул. Иңгердән таңга кадәр бер туктасыз аракы ташы икән адәм баласы. Бер алганда 4-5 ала да, беткәч кабат килә икән. Тәртипле генә күренгән тулай торакта да бер төн эчендә 5-6 ящик аракы эчәләр икән. Әлеге эчү белән барса, кая барып терәлер икән бу кешеләр? Киләчәктә концертларга йөрер рәте калырмы аларның? Арзан ләззәт артыннан чабучы җан ияләренә әйләнеп бетмәсләрме? Аракы сатудан кергән акчасының изге эшкә китүен белгәнсә дә, Гөлзиләнең күңелендә бер нинди ташламалар да җуя алмаслык каты юшкын кала иде. Ул сәнгать бәндәсе, кеше күңелен сафландырыр өчен туган кыз, адәм балаларын хәмер сазлыгына батыра түгелме соң? Инде Нәфисәнең теге сүзләре дә аны юата алмады. Ярый, ул шушы тәвәккәл шөгыле белән 1-2 сәрхушның гомерен коткарсын да, ди. Тик күпме яңа кешеләрне, клейлар, тәрес чистарткычлар ишәр дәрәҗәгә җитмәгән адәм балаларын һәм мир упкынына этәрә ул. Күпме гаиләләрне боза, күпме сабыйларның зәгыйф тууына сәбәпче була. Илдә эшкелеккә каршы көрәш башлангач, газета-журналларда алкоголизм аркасында гариплеккә дучар булган балаларның сурәтләре дә еш басыла иде. Аларны күргән саен Гөлзиләнең йөрәге урыныннан купты. Шул сабыйларның язмышы өчен үзен дә гаепле санады. Әйе, ул гаепле иде. Ул кешелекне агулаучы, киләчәкне җимерүче иде. Ләкин изге максат хакына бит, изге максат. Бер кулың белән сугып, икенче кулың белән сыйпау гына иш бу.
Әле сукканыңның әрнүген сыйпауың баса аламы, юкмы? Бу уйларын җайын туры китереп комендантка җиткергән иде, тегесенең исе дә китмәде. Аның үз фәлсәфәсе фәлсәфә булды. Юкка борчыласың, Гөлзилә, диде ул гадәтенчә елмаеп. Бер безнең торакта гына түгел, башкасында да аракы саталар. Һәм кешеләр үз байлыгы, үз кесәсе өчен сату итә. Ә син бит сәхнәгә чыгу, кешеләргә үз нурыңны өләшү, аларны азга гына булса да бәхетле итү өчен тырышасың. Дөрес, син мондый адымга барырга тиеш түгел идең. Син шунда ук сәхнәгә басарга, үз талантыңның балкышын кешеләргә сибәргә тиеш идең. Тик мондый мөмкинлекне кем сиңа әзерләп куйган? Кем сине сәхнәгә якын китерде? Син үзеңә үзең юл ачасың. Әйе, аракы сатып, ләкин синең урында башка берәү фәкать үзе өчен генә тырышучы да булырга мөмкин иде бит. Ул үзенең кесәсен симертер иде дә. Вәссәлам. Ә син бер күтәрелеп китсәң, меңнәрнең, миллионнарның күңелен яктыртачаксың. Син кешеләрне җыр-моңга мөкиббән итәчәксең. Ә безнең татар моңына гашык кеше бер вакытта да начар юлга басмый. Татар моңын сыйдыра алган күңел бузыклыкны якын җибәрми ул. Гөлзилә бу юлы да Нәфисә белән килешми кала алмады. Ул аның белән килешергә тели. Ул үз гамәленә аклау, яклау эзли иде. Тик күңелдәге юшкын гына бетмәде. Илең, халкың өчен әрнү булып, җанны кимерә торды. Ул үзенең дөрес юлда түгеллеген белә. Үз шөгылен күңеле белән кабул итми. Тик ул шөгыль күп табыш китергәнлектән, аның белән арасын өзеп тә куя алмый иде. Сәхнәгә чыгу өчен дә күпме михнәтләр күрде, күпме күңел газаплары кичерде. Ә бәлки, бу мөмкинлек кешенең озын гомеренә бер генә кабат бирелә торган шанс, өметтер. Ул өмметне акламадыңмы, калган елларыңны елап үткәрергә туры килердер. Гөлзилә елап түгел, ә җырлап яшәргә тели иде. Татарлар эчә бит, татарлар, әрнеде ул Нәфисәгә көннәрнең берендә. Башкасына бәлки изгәләнмәс идем. Яшь кенә татар кызлары эчә. Ә ни өчен? Бу хакта уйланганыгыз бармы? Сырты сындырылган халык без. Гасырлар буе шәхесе тамчылап сыгылган халык. Татар булып яшәү авыр бездә. Әнә шул татарлыкны яшерү өчен урысча сөйләшә, урысча киенә, урысча эчә алар. Һәм соңгы чиктә барып терәләләр дә. Алар ни урыс була алмый, ни татарлыгын югалта. Комендант бер тансыз сүздерде. Халык дибез, ул бөек дибез. Дөрес түгел. Халык ул масса, сарык көтү белән бер ул. Халыкны шәхесләр күтәрә, шәхесләр бөек итә. Ә без бүген Тулай торакның сәрхуш татарлары, урысча сүнгән, урыска табынган татарлары өчен түгел, ә шәхес булырлык татарлар өчен көрәшергә, аларны күтәрергә тиешбез. Шәхесләрне әдәм итәргә, аякка бастырга, ә сарык көтүендәге бәрәннәрне шәхес итеп тәрбияләргә тиешбез. Шулай булгач, һәр татар үзе дә әдәм булырга, башкаларга да ярдәм итәргә тиеш. Син аракы сатып кеше булсаң, моңыңны сибеп шифа бирәсең дигән сүз бу. Татар баласын, татар моңына табындыра алган һәр шәхес бөек. Һәр хәлдә бүген шулай. Иртәгәгә бәлки булар гына да җитмәс. Комендант тынып калды. Гөлзилә дә дәшмәде. Гөлзиләнең моңа җавабы юк иде. Тик комендантка ул кирәкми иде дә ахырсы. Ул дәвам итте. Чөнки алар шәхес тәрбияли. Һәм бер шәхестә үзен ялгыз итеп тоймый, таянырга иңдәше бар. Ә безнең тоташ милләт ялгызлыкта. Талантлы шәхесләребез ялгыз самарудык сыман. Безнең халыкның таяну ноктасы юк. Шуңа күрә ул үзе дә ялгызлыкка һәм югалуга таба бара. Ә халыкның, милләтнең таяну ноктасы фәкать үзендә генә, шәхесләрендә. Ә шәхесләре аракы сата дип гаепле елмайды Гөлзилә. Әйе, алар аякка басу өчен шулай эшләргә мәҗбүр. Бездә 2 миллионга якын татар исәпләнә. Бар син аларга фәлән җырчыны сәхнәгә чыгару өчен акча бирегез әле дип кара. Алар 1 сумын да сиңа кызганачак һәм 10 сумга аракы сатып алачак. Ә син нишләргә тиеш? Гөлзилә дәшмәде. Күңеленнән генә Нәфисә белән килешсә дә, барыбер ул үз шөгылен пычрак
эшкә исәпли һәм шуннан башка юл таба алмауына йөрәге сыкрый иде. Ничарадан бишара иде ул. Ә тулай торак халкы өчен аның җан газаплары бармы да юкмы? Алар һәр төн сайын аракы ташып кына торалар. Ирләр эчә, хатыннар эчә, егетләр эчә, кызлар эчә. Гүя дөньяда аракы эчмәгән бер генә зат та калмаган иде. Һәм шул сәрхүшләрнең тырышлыгы белән Гөлзилә әйбәт концерт кую өчен мөһим булган барлык аппаратураны сатып алды. Афишалар ясатты, костюмнар тектерде һәм тагы бик күп нәрсәләргә җитәрлек мал туплады. Аның хыялы тормышка ашып килә иде инде. Юньле ял күрмәде кыз. Тәүлегенә 3-4 сәгать кенә йоклады. Анда да төрле уйларга күмелеп, төш күреп, я саташып чыкты. Соңгы вакытларда ул ябыгып, сурылып калды. Күз төпләрендә сарылы-күкле дөңгәләкләр пәйда булды. Йылмаю да элекке гүзәллеген юалтты. Авызы ярылса, ул ничектер артык зур сыман тоелды. Шулай да Гөлзилә яшәү режимын үзгәртү, бераз ял итү хакында уйлап та карамады. Аракы сатканы өчен үзен гаепле санаса да, комендантның әллә вакытыда торуыңны ташлап, ял итеп аласыңмы соң дигән тәкъдименә үрә басып каршы төште. Син нәрсә янәсе шундый? Ул озын борынын җайлы урынга батырып, үзенең шартларын да белмичә, кан эчкән ширки хәленә килде. Акча, менә нәрсә кешелекнең бөек мөгъҗизәсе. Туганнарыңны да, әткән-гәнкәңне дә, үз-үзеңне дә оныттырыр бөек сихер ул акча. Мөхәббәт тә, изгелек тә, иман да аның алдында, аның янында кечерәеп кала. Аның алдында хәтта намус та эреп югала. Югалмаган хәлдә юха иланга әверелә. Бер сынык каткан икмәк янында намуслы булу җиңел. Син миллион миллиардлы суммалар кырында намусыңа тап төшерми кара. Әгәр Ходай Тәгалә Иблисны оҗмахтан куган икән, Иблис адәм балалары арасында яши икән, ул мөгаен акча рәвешендә яшидер. Менә шушы Иблис Гөлзиләне дә үзенә суырып алды. Бөтен дөньясын, максатын, мөхәббәтен, күңел сафлыгын онытырга мәҗбүр итте. Аны исертеп, мискин бер кулга әверелдерә барды. Гөлзиләнең бу халәтен күреп торган Нәфисә тагын берничә кабат ял итәргә тәкъдим ясады да, суырылып кибеп барган кызны ипкә китерә алмагач, табар бетте дигән сылтау белән эшне туктатып торырга булды. Берәр атнадан китерәчәкләр дип югатты ул буйгып калган кызны. Ял итеп тор, теләсәң берәр җиргә барып кайт. Ярый дип моңсу елмайды Гөлзилә. Чынлап та ял кирәктер. Гөлзиләнең кабат аракы сәүдәсенә әйләнеп кайтмаячагын комендант та, кыз үзе дә яхшы белә иде. Озакламый студентлар киләчәк, концертлар башлана, эш булай да баштан ашкан. Ә Гөлзилә әнә нинди ямьсез һәм хәлсез шәүләгә әверелде. Шул кыяфәт белән сәхнәгә чыксаң, кем яратыр сине? Ял кирәк, күңел тынычлыгы кирәк. Ә акча? Акчасы җитәрлек аның хәзер. Берәүгә дә 100 сум түгеп бармалы түгел. Гөлзиләнең ару талучыгы җиткән иде. Ялга чыгу белән ул бөтен дөньясын онытып торгандай булды. Тәненең һәрбер күзәнәге ләззәтле бер ою белән оеп, хәл җыю талап итте. Кыз 2-3 көн буена түшәктән айрылмады. Торып ашады, эчте дә кабат йокыга чумды. Гаҗәп, ләкин ул бер нәрсә хакында да уйланмады, борчылмады. Күңеле шундый тыныч иде. Урыныңнан да калыкмыйча йоклап кына ятуның да үз рәхәтлекләре бар икән ләбаса. Тик бу рәхәтлек озакка бармады. Тиешенчә хәл алу белән башка һәр төрле уйлар килә башлады. Тупасланыбрак торган хисләр кабат үткенләнде. Томаланыбрак калган кичерешләр кабат яңарды. Әлфиянең сәер хаты, Таһирның хәлен белү теләге кабат җан тынычлыгын алды. Мәңәрләгән башка тойгылар арасында иң изгәне шушы иде. Аннан котылу өчен авылга кайтырга кирәк иде. Әлегә кичектергесез эшләре дә юк иде. Кызның авылдан әйләнеп килергә иң кулай вакыт иде. Гөлзилә тиз генә җыенды да юлга кузгалды.